Исәнмесез, Шершәмбе көне яңалыклары белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырам. Бүгенге төп темалар хакында. Үзе бушлай, үзе файдалы Чаллыдагы һәр йортта видео күзәтү җайланмалары булачак. Куркынычсыз шәһәр проекты тормышка ашырыла. Тиздән барлык йортларга да бойлерлар куелачак, тик әлеге җайланмалардан инде бүген үк файдаланучы шәһәрдәшләр канәгать түгел. Ни өчен? Дәүләт һәм шәхси клиникалар берләшергә тиеш 20-30 үсеш стратегиясе кысаларында Чаллыда сәламәтлек саклау тармагын көчәйтү турында сүз бара. Алтын һәм Зөбәрҗәт туйлар бүген тантаналар сараенда 50 һәм 55 ел бергә гомер итүче парларны хөрмәтләделәр. Аларның бәхет сирен хәбәрчебез белде. Бездә шулар өчен иң кулай вакыт, тик шугалакларның барысы да куркынычсыз түгел. Кайда ял итәргә ярый, кайда юк, хәбәрчебез ачыклады. Бүген Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга юллык юлламасын җиткерде. Төп фикер дөньядагы соңгы вакыйгалар шартларында Россиянең киләчәккә үсеш юлларын, икътисад һәм социаль өлкәдә төп юнәлешләрен билгеләү, илнең куркынычсызлыгын тәэмин итү. Илдәге демография торышы мәсьәләсен күтәреп, президент 2016 елда тәмамланырга тиеш булган ана капиталы программасын телгә алды һәм өстәмә чыгымнар бүлү никадәр кыен булуга карамастан, әлеге программаны тагын 2 елга озайтырга киңәш итте. Әлеге программадан 6 миллион ярым гаилә файдаланды. Чаллыда исә 28 мең гаиләгә ана капиталына сертификатлар тапшырылды. Чаллы куркынычсыз шәһәр булырга тиеш. Инде киләсе елга бөтен йортларны видео күзәтү системасы белән җиһазлау бурычы куела. Бүгенгә йөзләп йортта алар бар инде. Исегезгә төшерәм, Чаллыда куркынычсыз шәһәр федераль проекты тормышка ашырыла. Әлеге видео күзәтү системасының файдасы бармы? Бу хакта киләсе сюжетыбызда. 18-16 йортына видео күзәтү җайланмасын апрельдә урнаштырганнар иде. Бүген әлеге йорт янында җыелыш үтте. Хәтта күрше комплекслардан да килделәр. Максатлары система белән танышу. Йортта яшәүчеләр әйтүенчә, аннан файда зур. Хәзер порядок, балалар уйный детский площадкада, исерекләр күренми. Элек исерекләр стриптизлар күрсәтеп тордылар инде монда, барсы да шул площадкаларда. Иртәнге 5-кә тикле монда сабан туй кебек җыелалар иде. Видеонаблюдениялар кирәк инде ул. Менә безнең беренче подъезддан велосипед урлап төшкәннәр иде. Менә шул видеонаблюдение булган аркасында аны бик тиз эзләп таптылар. Видео күзәтү җайланмалары һәр подъездга куелган. Алар ишек алдына, балалар мәйданчыкларына карый. Бүгенгә йөзләп йорт куркынычсыз шәһәр проектында катнаша. Они имеют систему видеонаблюдения. Йортлар видео күзәтү системасы белән тәэмин ителгән, мәгълүмат яздырыла. Ул шунда ук Ичке эшләр идарәсе пультына да җибәрелә. Архивта 30 көн саклана. Бу вакыт эчендә хокук бозу очракларын тиз арада ачыклау мөмкинлеге бар. Инде киләсе елга системага бөтен Чаллыны тоташтыру максаты куела. Ул бушлай. Тик моның өчен халыкның ризалыгы кирәк. Йортта яшәүчеләрнең 3тән 2се уңай тавыш бирергә тиеш. Куркынычсыз шәһәр проектын тормышка ашыру максатыннан җыелыш иртәгә 42-дә 07 йорт янында булачак. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Йортларда гына түгел, җир асты кичүләрендә дә видео күзәтү җайланмалары бар. Бүгенге алар Казан проспекты 30-нчы комплекс һәм мәктәп тукталышларында. Тик соңгысында вандаллар аны ватарга да өлгерде инде. Бүген белгечләр аны алыштырырга мәҗбүр булды. Хәзер вандалларны эзләү белән хокук сакчылары шөгыльләнә. Әлеге информатлар ярдәмендә полициягә шалтыратырга, ашыгыч ярдәм чакыртырга һәм мәгълүмати технологиялар үзәге белән элемтәгә керергә мөмкин. У нас есть резервные, на самом деле это не очень много времени занимает. Безнең резервтагы җайланма бар, аны алыштыру бик озак вакыт сорамый. Хәзер иң мөһиме ваткан кешеләрне табарга кирәк. Кайберәүләр бу информатларның куркынычсызлыкны булдыру максатыннан куелуын аңламый. Видеоны полициядә дә караячаклар. Җәүлеләр сукмагында баланы бәрдерделәр. Әлеге хәл бүген 45-тән 03 йорты янында булды. Renault Duster маркалы автомобиль хуҗасы рулен кисәкенә уңга бора, әмма бу да бәрелүдән коткармый. 9 яшьлек укучы малайның җилкә буыны җәрәхәтләнә. Ул ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә. Әлеге хәл буенча тикшерү бара. Күп фатирлы йортларга бойлер кирәкме? Бу сорау белән Кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Ул үзе яшәгән йорт подвалында әлеге җайланманы күреп аптырашта калган. Виктор Сальников коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләп бара. Октябрь аенда 2 кешедән торган гаилә Кайнар су өчен 555 сум түләгән. Элек сантехник булып эшләгән шәһәрдәшебез коммуналчылар алды бәяне икеләтә. Кайнар су һәм бойлерның төзеклеге өчен дә алалар дип саный. Бойлер куюга миннән беркем дә рөхсәт сорамады ди ул. Нет, к нему же все равно подводится и горячая вода, и холодная. Салкын су өчен икеләтә түлибез булып чыга түгелме соң?
Ул бойлерларны салкын су белән тутырырга кирәк. Аннары шул ук кайнар су аны җылыту өчен кулланыла. Безнең торбалар булай да кайнар су белән җылытыла бит. Мәгънәсезлек бу. Мин аның ни өчен кирәклеген аңламыйм. Идарә итү компаниясында аңлатуларынча 48-20 йортында менә инде 3 ел үзәкләшкән су бирү системасы эшләми. Капиталь төзекләндерү вакытында бойлер куйганнар. Коммуналчылар бу карарны шәһәрдәшләр белән бергә үткәрелгән гомуми җыелышта кабул иттек ди. Ә Виктор Сальников очрашуга килмәгән. Выполняя законодательство Российской Федерации, Россия Федерациясы законы нигезендә энергияны янга калдыру максатыннан 2016 елга кадәр барлык торак йортлар ачык системадан ябык су бирү системасына күчерелергә тиеш. Элек барлык йортларга да кайнар су җылылык челтәрләре аша килә иде. Аның бер кубы 31 сум тора. Ә бойлер булган очракта Чаллы су каналыннан килүче салкын су җылытыла. Аның бәясе 10 сумга кимрәк. Җылылык энергиясе ике очракта да бер күләмдә сарыф ителә. Димәк, бойлер экономияләргә ярдәм итә. Икенчедән, аннан килгән су чистарак та. плюс то, что она соответствует. Әлеге су Россиядә кабул ителгән барлык санитар таләпләргә туры килә. Бу кайнарлатылган салкын су. Аны чәй урынына да ичеп була. Тиздән барлык торак йортлар да кайнар су белән тәэмин итүнең ябык системасына киләнәчәк. Бу федераль закон нигезендә эшләнә. Бойлер ярдәмендә җылытылган судан чәй ясап ишәрләрме? Монысын әлбәттә һәркем үзе хәл итә. Шунысы ачык. Яңа система турында шәһәрдәшләрнең күбесе белми. Аңлашылмаучанлык нәкъ шуның аркасында килеп чыга да инде. Фәрида Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Дәүләт һәм шәхси клиникалар берләшергә тиеш 20-30 үсеш стратегиясе кысаларында Чаллыда сәламәтлек саклау тармагын көчәйтү турында сүз бара. Алтын һәм Зөбәрҗәт туйлар бүген тантаналар сараенда 50 һәм 55 ел бергә гомер итүче парларны хөрмәтләделәр. Аларның бәхет сирен хәбәрчебез белде. Бездә шулар өчен иң кулай вакыт, тик шугалакларның барысы да куркынычсыз түгел. Кайда ял итәргә ярый, кайда юк, хәбәрчебез ачыклады. Магазин «Иголочка». Все для шитья и рукоделия. В огромном ассортименте. Вышивка, пряжи, товары для творчества, художественные материалы, ткани и швейная фурнитура европейских производителей. Проспект Мира, торговый центр «Бум» и поселок ГЭС, рынок «Чайка». Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Зима все ближе. Нужна шубка или шапка? Только в КДК КАМАЗ выставка-продажа изобилия меха. С 29 ноября по 7 декабря. Изысканные модели всего от 9900 рублей. Люблю я внука на плечах катать, а недавно плечи стало ломить. Сват дал мне желтый крем «Долгит». Совсем другое дело. «Долгит» – немецкое качество по доступной цене. Новогодние корпоративы в ресторане «Сказка Востока». Весь вечер с вами любимые герои из «Кавказской пленницы». Меню от 1000 рублей. 36 58 58. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов улым дип исемләнгән өр-яңа шоу программаларына чакырып кала. 4, 5, 6 декабрь Яр Чаллы, Сара Садыкова исемдәге концертлар залы. Поликлиника «Юнимед». 42 специалиста, 24 вида услуг. unimedclinic.ru 250303. В честь дня рождения мебельного центра «Шатура» скидка 17%. Приглашаем всех 5 декабря в 12 часов на праздничное мероприятие «Шатура Мебель». В закон об обязательном страховании автогражданской ответственности внесены изменения. Если полис ОСАГО виновника аварии оформлен после 30 сентября 2014 года, то максимальная выплата по материальному ущербу составит 400 тысяч рублей. Если же полис оформлен после 31 марта 2015 года, то выплата за причинение вреда жизни или здоровью осуществляется в пределах 500 тысяч рублей. Получить подробную информацию об изменениях законодательства в области ОСАГО, задать вопрос, подать жалобу вы можете на сайте Центрального банка Российской Федерации. Эфирда яңалыклар чыгарылышы, ә без дәвам итәбез. 7 декабрьдән 9-на кадәр Республиканың Адвокатлар палатасы консультация пунктлары оештыра. Әлеге чара халыкара коррупция белән көрәш көне уңаеннан уздырыла. Консультация пунктлары Чаллыда 3 урында, иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр эшли. Юридик ярдәм бушлай күрсәтелә. Шәһәрдәшләрнең ришвәт белән бәйле сорауларына тәҗрибәле белгечләр җавап бирәчәк. Пунктларның адресларын экраннарда күрәсез.
Быйыл республикада һәм шәһәрдә 2030 елга кадәр үсеш стратегиясе кабул ителәчәк. Ул икътисад, медицина, спорт, мәдәният һәм башка өлкәләргә кагыла. 20-30 стратегиясында белгечләр чаллыда сәламәтлек саклау өлкәсен ныгытырга тәкъдим итә. Медицина өлкәсендә эшләүчеләр дәүләт һәм шәхси клиниклар үзара хезмәттәшлек итәргә тиеш дип исәпли. Шулай ук киләчәктә күп фатирлы йортларның беренче катында фельдшер пунктларда ачылырга тиеш. Мондый пунктлар артса, медицина ярдәме күрсәтүнең сыйфаты яхшырырмы? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Очень много направлений в медицине, которую, я надеюсь, вы выберете. Медицина көлиятендә бүген ачык ишекләр көне уку йорты фельдшер, акушерлар, теш табиблары, шәфкать туташлары әзерли. Күбесе ак халат кияргә балачактан хыялланган, бирегә укырга кергәннәрне үкенмиләр. Я абсолютно не жалею, что сюда поступила. Мне все очень нравится. Миңа бик ошый, һәр фәнне теләп өйрәнәм. Практика вакытында бик ошады, авыру көндәлеген алып бардым. Аларның кан басымын, температурасын үлчәдем. Бүгенге көндә сәламәтлек саклау өлкәсендә кадрлар җитмәү проблемасы хәл ителә. Табибларга фатирлар алырга ярдәм итүче дәүләт программалары да бар. Көллиятте укып чыккан студентларны да эш бирүчеләр көтеп тора. Выпускников ждут во всех лечебных учреждениях города. Безнең студентларны барлык дәвалау учрежденияларында көтәләр. Аларның 96% диплом алу белән эш таба. Декрет ялында яки армия сафларына чакырылган яшьләр генә вакытлыча эшсез. Если у нас есть какие-то проблемы с кадрами, Әгәр кадрлар җитми башлый икән, уку йортларына гаризалар җибәрәбез. 1-2 ел алдан язабыз. Үз рәтләребезне шул рәвешле тулыландырабыз. Шәһәр шифаханәләрендә һәм хастаханәләрендә әле һаман да чиратлар күп. Берәр табиб ялда яки авырып китсә, кадрлар җитмәве аеруча үзен сиздерә. Белгечләрне әзерләүче учреждениялар бар. Әгәр дә фельдшер пунктларының санын арттырсалар, безнең шәһәрдә кадрлар проблемасы тиз хәл ителер дип ышанасы килә. Стратегиягә шәхси һәм дәүләтнеке булган учреждениялар үзара хезмәттәшлек итәргә тиеш дигән пунктны да кертергә телиләр. Бу очракта шәфкать туташларының хезмәт хаклары да артуы ихтимал. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Барысы да тәүге тапкыр кебек матур киемнәр, кәләш букеты һәм туй маршы. 50 һәм 55 ел бергә гомер иткән парлар яна ЗАГС бинасына җыелды. Бу юлы инде алтын һәм зөбәрҗәт туйларын бәйрәм итүче 10 пар якыннарыннан, балаларыннан һәм оныкларыннан котлаулар кабул итте. Мендельсон маршы көенә залга Зиятдиновлар гаиләсе керә. Мөнир ага белән Рина апа Башкортстанда танышалар. Бер караштан бер-берсенә гашык булалар. Өйләнешкәннән соң КамАЗ төзешенә Аккалага киләләр. Чәчләренә шал кунса да мәхәббәт хисләрен әлдә саклыйлар. Озак еллар бергә дус яшәүнең серләрен безгә дә чишттеләр. Өйләнешкәннән соң инде без бер-беребезгә сүз куешып, шулай сразу бер-беребезгә авыр сүзләр әйтмәскә. Тормышыбыз матур булды. Bir-birimizə rıza olub yaşadık. Bir-birimizlə olmadık. Туганнарыбыз белән менә. Туганнар белән. Балалар белән, туганнар белән. Якыннарының шатлыгын уртаклашырга балалары, оныклары килде. Өлкәннәр алар өчен үрнәк. Әти белән әни безнең өчен, бөтенебез өчен бик зур үрнәк инде. Алардан без көч алабыз, алардан без киңәш алабыз, алар белән бергә бөтен бәйрәмнәрне уздырабыз. Һаман да алар яшьләр, һаман да күтәренке күңелле. Шулай бергә гомер итәбез, шатланып. Тимираяк һәм чаңгыда шуарга яратучылар кар яуганны түземсезлек белән көтте. Бу атнадагына мөдә шулгалага ачылды. Быел хоккей кортларын төзекләндерүгә муниципаль бюджеттан 700 мең сум акча бүленде. Димәк, Тимираякта шу урыннарның сыйфаты да яхшырырга тиеш. Бу чыннан да шулаймы? Хәбәрчебез ачыклады. Медея шугалагында көндез тыныч, кичен шәһәрнең яшьләре биредә ялларын файдалы итеп үткәрә. Бүген биредәге боз катламын тагын ныгыттылар. Ул тагын да тигезрәк булды. 2 пункт прокат эшлибезнең. Конькилар шулай ук җитәрлек. 500 пар коньки бар бүгенге көндә. Бәяләр былтыргы калды, үзгәрешләр юк. Безне һәр көн чистартабыз, шлифовать итәбез. Яхшы хәлдә тотарга тырышабыз. Быел шәһәр бюджетыннан бүленгән акчаларга 10-дән артык хоккей корты төзекләндерелде, яктырткычлар урнаштырылды. Шәһәрдә 2 зур шугала һәм 33 хоккей корты эшләячәк. Барысында да Тимираякларны арендага алырга мөмкин. У нас есть хоккейные корты. Безнең шәһәрдә хоккей кортлары мәктәп һәм яшүсмер клублары каршында урнашкан. Оешмаларга һәм физик культура һәм спорт идарәсенә караган хоккей мәйданнары да бар. Мәсәлән, Идел буе физкультура һәм спорт академиясыныкы. Азатлык мәйданында да шуалак барлыкка киләчәк. Аның өчен 300 квадрат метр җир каралган. Барлык шуалаклар да кыш тәмамланганчы эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар.
Әмне бұл сарайдағы шуғалақ әліге эшләми, сәбәбі җитди бірді өлішшә түзікләндіру бара, кортны яңарталар. Суытқышларны сүндіріп бізні өреткәннәр инде. Ремонтны Мәскәү белгечләре башкара, яңа цифрлы таблода урнаштырачаклар. Эшне 23 декабрьгә кадәр тәмамларга ниятләр. 5 гыйнвардан бұл сарай шәһәрдәшләрне кабул итә башлаячак. Газета журналларга арзан бәядән язылып кал бүген абунәче атналыгы старт алды. Ул 13 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Атналык кысаларында басмаларга ташламалы шартларда язылырга мөмкин. Әйтик, татар телендә нәшер итүче Шәһри-Чаллы газетасын киләсе ярты еллык өчен 15% арзан бәядән яздырырга була. Басма хезмәткәрләре әйтүенчә, газета киләсе елда тагын да байрак эчтәлекле булып дөнья күрәчәк. Яңа елда яңа үзгәрешләр кертеләчәк, яңа сәхифәләр булачак, газетада бераз үзгәреш кичерәчәк. Һәм әлбәттә без сезнең фикерләрегезне, теләк-тәкъдимнәрегезне искә алып, үзебезнең Чаллы шәһәрендә чыгып килүче Шәһри-Чаллы газетасын тагын да матурлаячакбыз. Киләсе ярты еллыкка газетага язылырга теләүчеләр өчен 10 көн дәвамында ташламалар каралган. Редакция бәяне 5%-ка, ә инде почта 10%-ка киметте. Абунәче атналыгы кысаларында федераль басмаларга да, республика һәм җирле газета журналларга да ташламалар каралган. Бүгенге Чаллыда барлыгы 13 мәчет эшли, тагын 3-се төзелеп килә. Аллаһка гыйбадәт кылучы шәһәрдәшләребезнең саны күзгә күренеп арта. Иртәгә 18 сәгать 55 минутта безнең каналда кыйбла тапшыруын карагыз. Анда сүз мәчет әдәпләре һәм физик мөмкинлекләре чикле балаларга хәйрия ярдәме турында барачак. Чаллы язучылар оешмасына 35 ел. Әлеге истәлекле вакыйга уңаеннан иртәгә көн дәвамында шәһәребездә зур чаралар үтәчәк. Иртәнге 9-да Муса Җәлил исемендәге үзәк китапханәдә Чулман йолдызы дип аталган төбәкара яшь иҗатчылар бәйгесенә йомгак ясала. Чаллыга Татарстанның язучы шагыйрьләре киләчәк. Шәһәр мәктәпләрендә алар белән очрашулар оештырыла. Кичке 6-да бәйрәм энергетик мәдәният сараенда юбилей концерты белән төгәлләнәчәк. Әлеге чаралардан репортажларны иртәгә яңалыклар тапшыруында карагыз. Хәбәрчеләребез иң кызыклы һәм мөһим вакыйгалар турында сөйләячәк. Бүген яңалыклар белән сезне Ләйсән Ханова таныштырды. Очрашканга кадәр.